әле. Нишләп сез бер нәрсәдә булмаган кебек таш чырайлар белән утырасыз, Нәрсә булды? Мин кичә аны үзем операциядан чыгарып, палатага илтеп куйдым. Аңа бик авыр операция ясадылар, 3 сәгать аягын җыйдылар. Куркытма әле, берәр осложнение булмагандыр бит. Булыр сиңа осложнение. Тояксыз нисе чыкты да китте. Ни перевязкасы юк, ни аксамый. Этнең ярасы да тизрәк төзәләдер, валлаһи. Син башта кем турында сөйләгәнеңне әйт. Әнә теге инде 12-нче палатадагы Виптә Табитәле, чибәр генә егет. Әмир Камиловичның энесе. Абыйсым шунда. Димәк, синең энең бар икән? Яраларың да тизрәк төзәлә дигән сүз миндә бу. Син күргәне Әмир. Палатада бездә аягын сындырып ятканы Сәмир. Әмир гомергә шулай кеше башы бутап йөрде инде ул. Аларны кичкенәдән аналары гына аера. Шунлыктан Әмир файдаланып гел шукланып йөрде. Сәмиргә шуның өчен гел эләгеп торды. Мин барыбер берсе дә аңламадым. Игезәкләр алар, безнең күрше авылдан. Аңладым. Димәк, бу егет Әмир Камиловичның энесе. Мин бу Самирны үз канатым астына алам әле. Ярар. Кайткач сөйләп бетерсез. Телефон ашағына эшләп буламсың? Әле булай булсаң, ишеңнән дә сүреп чыгарырлар сине. Ярар инде атасы. Каты бәрелмә. Соң бәрелерлеге бармы соң моның, Авыл көтүчесе дә иртәгә эшкә чыгасын уйлап бәйрәм итә. Булар. Кая тегесе? Монда мин, әти. Атасы. Атасы шул. Тоташы да атасы. Хәзер нәрсәшләргә уйлыйсың инде? Нәрсә эшлим инде мин? Монда миннән тормый инде. Врач нәрсә дип әйтә инде. Шулай. Әмир этлек эшләде дә. Хәзер энесе Сәмир эшсез, аксак. Әмирнең әйтер сүзе юк. Безгә врач сөйләгәнне тыңларга кирәк. Әтием, кызма инде зинһар. Анда Әмирнең бер гаебе дә юк бит. Язмыштыр инде. Ул да барсында күреп бетерә алмый бит инде. Кызма инде зинһар, әтием. Сен күреп бетерә алмаса, врачтан булса да сорап чыксын. Кайтаралармы сине бүген? Юкмы? Жетті инде сиңа. Бар улым Әмир. Бар сұрап кел. Азат Гарисович, сәмсез. Аллаға шүкір. Ничек хәлләрегез? Әйбәт. Сезне түзік келіш көру сәйірде соң, Ғадетте тәгәрәтіп күне алып келе тұрғанлар еді. Минем урынга кеше табылып тора бит әле. Нәрсәнең хәлләре шулай ук җитдимени соң, Азат Гарисович? Жетті 6 сағат операция ясадық. Сүйеклері сынуғына түгел. Шәрдекленген. Қазір аңа һәр вақыт ятып тұрғағына керек. Азат Гарисович, бүтән бер чара да юкмы? Монда ятудан башка дилем. Мансыз шушы сөзін сөйлей. Юк, ник шул қадар қайтырға ашыға соңылы? Зоотехник бит ул. Сыйырларын сагына. Сыйырдан башка яши алмый бит ул. Әнә әтиләр килде, авылда сүз таралган. Әти дулый. Аяк кайгысы түгел, тояк кайгысы әле монда, Азат Гарисович.
Жөли алмашқа бір кіші де yok, Біреу бар. Рисковно. Қабыл етселер. Әрі, не болса да шын көңілден рахмет сізге Азат Харисович. Бек зор рахмет. Neredesin? Radif, neredesin? Вот зараза, а. Обязательно яңа сәпит алырға керек була. Штанны гына түгел, аяқны да сындыра бу утиль. Электрический сәпит. Yok. Служебный машина сарарга кирәк. Во! Нәшәнник башын белән сәпиттә йөрергә Самир түгел. Хәерле көн. Без бәхетле хайван. Кем? Бәхетле хайван. Тамызсаң сирәк-мирәк, сөтең була чиләк. Кая тамызсаң? Радиф Ирсович. Идрисович мин. Да, Идрисович. Ғафу итегез. Радиф Идрисович. Сіз бізге шалтыратқан идегіз. Күрсәткечләрне арттыру препаратлары буенча. Менә біз келдік. Препаратлар белән. Ne, Üskanım, ишекне явап кил әле. Ишек. Selam. Сәлем. Ай-ай. Посылкагызда бигрәк кирәкле нәрсә икән, Искәндәр абый. Бу арада гел очрап кына торасыз. Әллә миңа күзегез төштеме? Искәндәр абый. Минем сезгә бер йомышым бар. Her yumuşak mı neyindi? Sen karar bir zurdan kopmayı hem motorum. Benim bir sırrımını bildim diye işte her tilesen işe alam diye böyleysin mi? Yalnız yazın. Men hatanım bilen Stirlitz bilen Müller gibi yaşayayım ömrüm boyu. Senin yine burnuna şiirtirlik, хитрость yeterlik, посылка koya. Юк әле. Иртәгә китермәсләрме дип торам. Şık yok. Ferma yanına indi машина келip туктады соңында. Алар башка курьерлар. Радифне эзлиләр дигәннәр иде. Үтмәс товарларын төртергә йөриләрдер. Радиф самый кешесе инде килеп кабатырган. Сезне көткән арада без фермагызны караган идек. Бүтән дөньяга килеп кергән кебек монда.
Киләчәккә эләккән кебек. Шаккатмалы. Соңга калуыгыз бик әйбәт булды әле. Мин соңга калмыйм. Мин тоткарланам гына. Шын җитәкчесез. Мондый җитди клиент өчен безнең җитди тәкъдимебез бар. Сез бит үзегез сөтне арттырырга кирәк дигән идегез. Әйе. Ләкин кирәк дип кенә артмый шул ул. Ә менә бу сезнең бу мөгъҗизагыз үзен үзе аклармы соң? Ничә айда? Ничек итеп? Рәдиф Идрисович, ышаныгыз. Озакламый сезнең турыда бөтен кеше сөйләячәк. Менә мондый тәкъдимне мин аңлыйм. Кофе? Бик теләп. Беренче килүләре түгел. Самир абыйның да теңкәсенә тиеп беттеләр. Сөтегезне арттырабыз ди. Самир яратмадымы? Кубок чыгарды. Натуральный дигәч, аягын терәп тора бит ул Самир абый. Молодец. Вот намуслы жегет. Соң шулай дип хәзер Рәдифнең химия алганын карап торасызмы, Искәндәр абый? Үгез сорап кычкырган сыер кысыр калмый дигән сүз түгел әле. Менә үтмәс товарларын төртүп карасыннар әле. Тырышып карасыннар. Сабак булыр. Аннан Самирда ул вакытта кайта бит инде. Кайта инде, кайта. Кайтамы? Әйе. Менә эшлим дигән кешене бер кайчан да вакытыннан алда туктатырга ярамый. Бигрәк тә Рәдифне, мискин, үпкәли, җылый башлый. Ярар, Самир үзе карар анда. Карар, Самир абый бит безнең. Ох, Посылка килеп җитүгә сызгыр. ярый. Ярый, внутри. Зурга киткәнче килеп җитсә ярар иде. Нәрсә була инде бу, Нәрсә булса да, үзенең кайтуы бик әйбәт әле. Гел сораштырып торалар авылда. Үзе бер кайтып күренсен. Күренсен. Туктале, тукта бит. Нәрсә инде тагы әти, Әнең әйтә, көрінерге қайта болды. Сен көрінерге генә түгел, полный тамаша қылдырға қайтасың ақыры. Кылмыйм мин бер нинди тамашада. Үзем кайтып хәл итмичә бүтән чара юк. Соң Самир ул авырткан башы, сынган аягы белән кайтып нәрсә эшли алсын соң ул әти. Ятсын инде шунда больничныйда гына. Уттан курыккан кебек курка шул больничныйдан. Кремльдә эшлиме ни? Олым, шәһәрдә генә ул шибен эшләсә дә больничныйда отгол. Хамында шундай әйбәт урынга эшкә чыкмасаң, алмашка хәзер кеше табыла ул. Аннан больничныйдан кире чыгып кара үз урыныңа. Кызма, Камил, кызма. Менә шуны хәл итәргә дип үзе кайта бит инде. Ну, Үзе имеш. Эшләргә теләмичә авылдан чыгып кайткан кешегә хәзер авылда кем тыңласын аны? Балага тавыш күтәргәнче, кылган яхшылыкларын уйла. Безгә бит ярдәм итми калганы юк. Менә шуны гына уйлап утырасы калды көннәр буена. Кайтып яхшылап булышсын иде ул. Әле бер заман бездән ыяла да башлар, аннан шалтыратмаста. соң кайтып барам бит инде әти. Узакка кайтам. Менә ни өчен кайтканыңны беләсе калды. Сал әле шул кипкеңне. Сал диләр сиңа. Карайын син моның кыяфәтенә. Бу кара. Бу нәрсә булган кыяфәтенә? Сиңа алай да ярамый, булай да ярамый. Бик матур кыяфәте. Белмим инде, белмим. Үз машинасын калдырып, Самир киемнәрен киеп, нәрсә эшләмәкче була торгандыр. Безне адәм көлкүсенә калдырачак әле ул. Калдырмыйм инде әти. Менә әйтте диярсең, бер кем бер нәрсә сизмәячәк. Сизмәс.
Ол бет сеңа қызлар башын айландыру түгел. Ауылда бір гіне кіші болса да танымай қалмас. Әти, айдалайса бұл айтабыз. Ауылға кіру білен, ең бірінші ұшыраған кішіге тоқтайбыз. Міне таныса, сенімше бұла. Танымаса менімше, өзің ауып келе. Имен де екен шиклеуік. Хей, сіздің білен. Яра, айда кетті қалайса. Танышуыбызға бик шат идем. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйе, рәхмәт. Термостан кофе ішкәне юк иде. Ярый, тагын килегез. На связи, кем әйтмешли. Ишетне генә ябып җибәрсез инде, ярыймы? Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Так. Сыйырлар ничек ашый икән моны? Ярар. Ярамаган тагын колхоз сыйырларына. Главное результат. Geli. Kivityan'da toqtat әлі. Toqtat әліме айтам Kivityan'da. Нәрсе болды енді тағы? Қара, көрмемішке салшы. Бар мыға Kivit'ten ипи алышы. Қозанды алдық бет енді. Әміне меңа ауылыныққа керек. Бая бек кәпіреген еді дәрсе қазір. Бірінші махаббатым таныр деп қорқасың ма? Кем? Бар айда. Әне ландышыл, ишәнләшіп болса да кел, бар. Ниқті қыласың екен сен? Әмір білен бір жүріп кет алмадар бет еді, ғазаплама. Болсасы, болса. Бұл бет қазір сәмер болам дей. Бар. Ярый алайса, кеттім. Сәлем ландыш. Қоя сейбі салдым міне. Бер өзім ләктіріп берем. Сәлем, Самир. Сән місіз? Бигрәк сейір инде сен, Самир. Шап. Я менен қошып жүресің, я өзің келіп болышам деп тұтынасың. Меніме қошып жүрейм. Сың әлі неше тапқыр яздым бет. Жауап бермәдің. Ну, вақыты? Вақыттым болмағандыр енді. Әйтіп те қорадым, ізлеп те келдім фермағызға. Үш пішмәге Шіредев өзім түсетем дейді. Риза болдым енді, қоя барым. Менен шунан велосипеднің рәті кетті. Сен алай бұлай. Біреуіне күттім де, бұлмағаш Рәдиф тәйір едіп, аңа кияуға шығып қойма тағы. Анда велосипед ішігіне болмас, смотри. Нәрсе Рәдиф? Рәдиф ол қой біреулер кібі қойшып ермей. Қойшан дәрсең де енешеді. Енешеді? Тигенек. Юққа ғана біз аңа тигенек демегенбіз екен. Бұл бет итекке яушып еруден башқаны білмей. Рәдиф. Әмир айтқан көк болып кетті. Кебек болғаш соғынасыңдыр? Үткен біткен енді. Har kimning o'z turmushi hozir. Samir. Mene ko'zimga qarab aytayli.
ник сен менен кошуп йөрүсүң? Бирер гайыбың бармы сенин алда? Яйсе киши бирер сөз айттымы? Мени көрүүгө киреге бурулуп кетүүңдү көрмейлер деп ойлойсуңбу сен? Мен көрмей деп ойлойсуңбу? Oldu. Bir sekund yamalanır. Cevap verin. Hey. Da. Hey Aygülçük. Hey Aygül. Aha. Nerse buldu? Gitmeyin ha. Bir sekund. Yok, nerse eğitimde tiz bu. Avulda alemi. Rahmet Samir. Joy şakka işkiylem, nerse? Neyindi kamın kot-kot mena şaltıratı varıq? Nihalsın Landır. Tüzeti buldu musun? Buldu. Samir анда ишни тисе тауыл. Сизге акшаган. Ну, әтей, 100 сумға ғана болса да спорлашасы қалған екен сенің білен. Танымады бейт. Демек, менің планы ішлей? Олай деме, олым. Қыз бала хислер бен ойны көрме. Ярар. Аны саның үш қайғысы. Нәрсегіне болса да, сен Сәмир қойтасын ұнытма, малай. Ұнытмайм енді, әтей, ұнытмайм. Қойтасында, шолтыратып тұрасында ұнытмайм. Бұршылма, ұланда шанышлы құлларда. Мен барысында алдан ойлап қойдым енді. Алдан ойлаған екен. Ипи қойда. Нәрсе қалған еді мен амында бұл вақытта, Урамнан ғынан қайтқан болсам, шол ертық бала көрінмәсін деп. Бисмилля, бисмилля, бисмилля. Хауф қатырсыз ғынан қайтып жетсең еді. Samir? Sen teginde alıp gittin mi ne? Samir alay etme. Samir nerse gerek? Sen benim mülketime ziyan salasın hayvan. Yok. Yok, bu minike tugul. Bu minike tugul. Bar yolunda bul Samir. Bar. Çor mine çor. Kış. Bismillah, bismillah, bismillah. Sen gitmeyim. Sen dünyanı ağlamışsın hayvan. Ben seni o sen bilen alıp tutar. Koya. Konaklar, aldakçılar, hayvetçiler yanına. Karaja Temukka. Yok. Samir. Bir özgermegen bu radife. Allah şu hıyalı. Eyde tağın bireune kurkutabız. Koya barak. Eyde. Yok, önce vakit yok. Mena Samir abiyinga buluşurga kirek. Ede sen mena koyta
Ауыл хәлләрен ничек бар шулай сөйләр әйем. Башыннан башлап әйдә, тиз генә. Сине кеше ой Сәмир абыйны Искәндәр абый сораган иде. Аха. Иң беренче аңа бар. Аннары синең напарник.